Odagi. Esте şeşe. Min bitsini özüm onda alıp geldim. Hatırlıyorsun musun? He? Elbette hatırlıyorsun. Nişiginde sağınmadın. Biz bitinde senin bilen neşe yıl birge men seni seletke alıp geldim de sen meni unutasın. Yok indi Allah yaramay. Мен бит сені сағындым. Мен бит сені сағынып келдім. Сенің артыңнан сені алырға деп келдім. Ярар енді, ярар. Ашуландым. Қызып қына кеттім. Тоқта. Әйде тузандарыңы сыртайым әзірек. Бұл бит Билер тузаны. Изге тузан. Ярар, әйде сөйлешіп қойық сенің білән, еме? Әйде тағым бір шығарылы шышлық, Сен һәм мен сені өз орныңа қоям. Міне, ол да өз орнында. Мен де өз орнымда. Сәлем достар, мен нихаят мұнда келіп жеттім. Мен енеден студияда. Һәм енді әлігі оқиғаға мен бик-те шат. Не үшін дегенде, шынки мен билерді. Шынки мұнда ең шәп команда! Сәлет, жанлы сәлет командасы, достар. Біз жанлы сәлет тапшыруын башлайбыз. Енді, достар, сізді сағынып келіп, башлап, һәм енді тапшыруда ең алдан өзі біздің достарыбыз білән яқын достар, партнерларыбыз білән танышып та кетек. Нәқ міне аларға рәхмәтләребез шул булыр. Енді рәхмәтләребезне әйтәсебез килә Яшьләр дипломатия академиясына. Россия мәктәп укучылары хәрәкәте Бөтен Россия иҗтимагый дәүләт балалар яшүсмерләр оешмасына. Шулай ук Созвездие йолдызлык ачык республика күләм телевизион яшьләр фестиваленә. Татар радиосы милли радиостанциясына. Таттелеком операторына. Югары мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүмати системалар мәктәбенә, программистлар мәктәбенә, Мәскәү политехника университетына һәм әлбәттә инде безнең яратып кигән Сәләт Сторга. Рәхмәт сезгә, безнең дусларыбыз. Инде дуслар, рәхмәтләрне әйткәч, біз татарлар, сәләтлеләр, үзебезнең сәләтләребезне баштан ук күрсәтергә тырышабыз һәм нинди татар, нинди сәләтле җырсыз һәм моңсыз булсын. Бездә, дуслар, иҗади кунак Камилә апа Файзуллина. Потанцуем же, потом пойдем домой. Потанцуем же, ночью темной, потанцуем же, потом пойдем домой. На темной улице выйдем мы, потанцуем танцуй, чтобы все забыть. Танцуй со мной, и покажи себя, бой. Потанцуем же, ночью темной, потанцуем же, потом пойдем домой. Потанцуем же, ночью темной, потанцуем же, потом пойдем домой. Танцуем и летаем мы на зло тебе мне, и открываемся в моем волне. Но ты за глупости меня мы прости, не держи за руку и отпусти. Полетим вперед, ведь станется с тобою ждет. Потанцуем же, ночью темной, потанцуем же, потом пойдем домой. Потанцуем же, ночью темной, потанцуем же, потом пойдем домой. Жырлы бізлады, сәләт билер жерінде, ей достым, қошыл біздің үйлерге, дәрді бейулер. Сәләт билер жерінде, it's a roll day, and then you come back, no more. It's a roll day, and then you come back, no more. What you say?
апа Файзулина! Камил апа, мен сенің тавышыңа ғашық болдым. Ничек хәлләр, ничек кәйфләр? Бик зур рәхмәт, барсы да шәп, алда гөлхәй, үзеңнең хәлләрең ничек? Мин дә әйбәт, синең менә бу җырларны, оригиналь җырны ишеткәч, татар телендә мин күнеккән җырны ишеткәч, аеруча кәйфләр күтәрелеп китте. Син безне шулай шатландырып тор, яме, үзеңнең җырларың белән. Яхшы, сөйләштек. Рәхмәт бик зур чакырганыгыз өчен. Менә шундый апалар, дуслар, бездә шундый булган һәм сәләтле апалар. Әлбәттә, бу сәләт шуңа күрә һәммәсе дә сәләтле. Инде, дуслар, безнең форумыбыз дигәннән, IT форум дигәннән, бәлки IT өлкәсе шул хәтле алга киткәннән микән, безнең форумыбызга кичә генә әле сөекле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов килгән иде. Әйдәгез, менә гадәттә без хәбәрләр әйтәбез, бит. Иң төп хәбәр әлегә шунысы. Менә президентыбыз килү турында кыскача гына видео карап алыйк әле. Xayrlı gün, İsa'mısız kadirli bağlılarımız. Haller nişek, keyif nişek. Zor özgərişlər, görəbiz, sələt alğa taba bara. Türlü hünərlər, türlü qızıq işlər işlənə. Adımlar məktəbində sələt klassları kilip çıktı, kadar siləşdik, tağanda kuveytirgalarına. Sizden, özünüzden sələt yurtu Kırım'da var kadar. Сәләт белән форумына, сәләт чилгән аннан кайнар. Әлбәттә, biz bunu özümüzden dilimizni, örf-гадәтләребезне, мәдәниятебезне сакларга һәм сезгә, яшьләргә киләчәктә bu bizning millatning bulgan kışın kelajakka da olib barga. Biz sizga tayanabız, biz sizga şanabız, biz sizga zo'r umidlar bag'ishlaymiz. Sizga bek zo'r rahmat, mana bunda shulay etib, motor etib, yol etganingiz uchun, o'rganganingiz uchun. O'ngishlar sizga. Беләсезме, нәрсәсе кызык? Рөстәм Нургали улы үзе безгә, балаларга, сәл кешеләргә һәм гомумән сәләткә рәхмәт әйтә. Без инде, Рөстәм абый, сезгә рәхмәт ул, сезгә зур рәхмәт, менә сәләтнең һәр вакыт дусты булган өчен һәм безгә гел ярдәм итеп торганыгыз өчен афәрин сезгә. Инде, дуслар, без сәләт, җанлы сәләтне дәвам итәбез һәм инде бездә кызыклы кунаклар, иҗади Бездә сәләтле кунак рубрикасы, дуслар. Бүгенге сәләтле кунак рубрикасында ВКонтактеның белем бирү проектлары менеджеры Андрей абый Мурашев. Андрей абый, сәлам. Привет. Привет. Кәйфләр ничек? Мне понадобится помощь твоя точно, потому что я приехал вчера вечером, но несмотря на это еще не все слова выучил. Ну, я думаю, вот ты пока первый день, да? Да. Я уверен, именно эту фразу ты должен выучить. Кайфляр ничек, это как настроение, и это прям сразу. Ты знаешь, ответ у меня точно заготовлен и по-русски, вот, настроение отличное. Вчера вечером приехал, все было темно, и я не совсем ориентировался в пространстве, а сегодня утром уже все совсем по-другому заиграло, и отличный вид, и отличные ребята, с которыми сегодня познакомился. В общем, настроение супер. Ну, я рад, что Беляр тебя тоже вдохновляет. Кстати, как тебе вот это все пространство, то, что вот вокруг тебя, для тебя это новое, я так понимаю, это в первый раз, и вот что ощущаешь? Что... Да, для меня это точно новые ощущения, потому что я был в Казани и участвовал в разных молодежных мероприятиях, когда был студентом, но так далеко от Казани я еще не уезжал, и вчера, когда мы ехали 2 часа, я задавался вопросом, а туда ли мы едем? Но все в порядке. Атмосфера точно супер, и столько разных локаций, я еще не везде успел побывать,
Поэтому надеюсь, что после эфира сразу пойду и все посмотрю. И еще вечером, я слышал, будет какое-то масштабное Вечернее мероприятие у нас да. будет, да, это каждый день в Солете вечернее мероприятие, и каждый день что-то новое, что-то оригинальное и масштабное, раз уж, ну, Я слышал репетиции ребят, да, поэтому уже что-то готовится. представляю примерно, да, что будет. Андрей Абый, у нас так называют, то есть Андрей Абый. Вот ты менеджер образовательных проектов Всё в так. ВКонтакте, да? Да. Что это значит, что включает в себя? Это на самом деле очень интересная работа. Я в команде партнерского маркетинга ВКонтакте занимаюсь образованием, привлекаю образовательный контент в соцсеть, чтобы ВКонтакте можно было не только смотреть мемы с котами и не знаю, смотреть какие-то развлекательные видеоролики, но и чтобы ВКонтакте можно было учиться, где бы ты ни находился, сколько бы тебе лет не было, ты мог зайти и посмотреть, например, нужную для тебя лекцию по философии или по истории Татарстана, например. Такие проекты у нас тоже есть. И, кстати, один из наших больших партнеров — это Национальная библиотека Республики Татарстан. Да. Ого. Постараюсь завтра, если у меня будет время, туда тоже добежать. Вот. Ну, в общем, и книги поддерживаем, книжный контент, делаем все, чтобы наши пользователи, а их в России уже 100 миллионов человек ежемесячно, чувствовали себя ВКонтакте хорошо и узнавали что-то новое. Супер. Супер. Андрей Абый, смотри, сегодня очень динамично все идет. Да. Прям вчерашняя новость сегодня уже не актуальная, да? Вот скажи, пожалуйста, вот как привлечь людей, как сделать такой инфоповод, чтобы твоя новость осталась хотя бы, не знаю, на неделю. Ну, это на самом деле тема, которую мы сегодня обсуждали с ребятами в рамках 2 мастер-классов, которые я провел. На самом деле есть несколько принципов. Первое, нужно быть оперативным и актуальным, конечно же. И если ты на форуме, то рассказывать об этом прямо сейчас, потому что через месяц это будет никому не интересно. Второе, нужно понимать, как работают. Быть на волне, да? Быть на волне обязательно, постить все, передавать приветы родителям и друзьям. Нужно использовать инструменты соцсетей, а их много. Нужно экспериментировать с форматами, то есть это не только фотографии или не только видео, это могут быть и тексты, и, не знаю, подкасты, аудиозаписи и так далее. Вот. Ну и, конечно, быть открытым для общения со своей аудиторией, общаться, комментировать, ставить лайки. И я думаю, что все это в совокупности поможет одну небольшую новость про форум оставить в истории. Я планирую после эфира тоже максимально везде запостить, что я общался с тобой. Ну, Андрей, не знаю, как по всей России, но в Татарстане точно про Солят все знают. Или слышали хотя бы краешком уха. Солят — это огромная команда, это прям целая система. И я так понимаю, то есть ВКонтакте Team, это ты тоже умеешь работать в команде, да? Конечно, обязательно. Это вот. Первое правило, наверное. Это первое. Давай мы просто сейчас хотим проверить, как ты умеешь слушать друг друга, своего партнера по команде. И для тебя мы заготовили игру. Ну что ж, друзья, Солетлы кунак белән уен рубрикасын ачык дип игълан итәбез. Димәк, Андрей Абый, вот наша команда каждый раз думает для нас, и в том числе и для ведущего, новые конкурсы, да, я пока сценарий отложу. Нам дали карточки и дали наушники с плейлистом, с плеером. Мы будем по очередности надевать наушники и отгадывать, говорить друг другу, брать отсюда карточку и говорить, объяснять друг другу, что же там написано. 6 карточек по 3 слова, то есть я должен угадать, что ты мне объясняешь, и ты должен угадать, что я тебе буду объяснять. То есть я должен именно объяснять это слово, а не просто его называть? Нет, именно называть, потому что будут наушники. Да, будут наушники, и там будет очень хорошая, нормальная музыка ВКонтакте. Хорошо. Которую мы взяли с контакта. Отлично. Нам нужно решить, кто первый начнет. Суефа. Давай. Первые ножницы, да? Да. Суефа. Я подыграл, я в гостях. Ну все, я понял, хорошо. С гостеприимством у нас все нормально, поэтому мы тебе отдаем
Так, давайте проверим сначала, есть ли там Я очень звук. громко Да, я говорить, надеюсь, не наверное. оглохнешь. Ну, иногда у нас такое бывает с айдаманами, когда много кричат кричалки. Сейчас потихонечку начнем. Это почти что. Ты меня слышишь? Я тебя не слышу, но я надеюсь, что такая музыка будет играть вечером. А что... Сейчас слышу. Слышишь, да? Да. Сейчас, подожди, давай громче сделаем. Все хорошо? Все супер, но я тебя не слышу, ну давай. Сколько будет? Дважды два? Все, он меня не слышит, проверка была. Итак, беру первую карточку. Талант. Татарский, Талант. Татарстан, Смотри-ка, татар. талант. Ты так прекрасно говоришь, мне кажется, ты говоришь только слово Татарстан. Так, я думаю, даже зачту этот ответ. Талант. Чак-чак. Талант. Тартар. Селет. Селет. Воу! Так сразу. Ну, тут написано талант. Это но это переводится. значит Да, я салет. сегодня- Смотри, я говорил талант, ты не угадал. Я сказал салет, ты угадал. Воу, круто. Давай я. Я, да, снова? Вы видите, Серьезно? какие у меня заготовленные слова? Окей. Татарстан. А там дальше Надо татарский, вспоминать что ли? Дальше. Так, окей. Ну, давайте. А я бы сам тоже хотел, если что, потом. Окей, хорошо. Итак, готов? Да. Все? Так. Ну, любовь. Любовь. Воу, есть! Это было уже гораздо проще. Это проще, да, это проще, потому что салят — это любовь, так? Махаббат. Махаббат. Вот, смотри, два слова ты уже выучил. Кейф, халярничек, это уже... Да, и еще слово матур я... Матур. Ой, извините, пожалуйста, да. Ага. Что, теперь я? Ну, давай попробуем, да? Давай попробуем. О, Я тебя не слышу. супер, друзья, это, в общем, мое любимое место здесь. Палатка. Палатка. Мы здесь. Мы здесь однозначно, я сегодня ночью там. Палатка. Природа. Приходи ко мне в палатку. Больше громче, может. Палатка. Подарок. Палатка. Палатка. На П начинается, да? Да. На П. Праздник. Ну, почти. Палатка — это праздник. Палатка. Палатка. Пада. Палатка. Подожди. Нет. На П начинается. Да, точно. Изобразить может что-то. Я там сплю. Палатка. Пора спать. Ну, почти. Там сплю. Спокойной ночи. Нет. П. Дом. Да, только Домой. здесь. Только здесь. Палатка. Подожди. Дом здесь на форуме. Палатка. Палатка. Да. Палатка. Иху. Это палатка. Это палатка. Дальше опять я, да, потому что 2 на 2, потом у нас останется по одному. Ох, ну давай. Давай. Ой, супер. Друзья, повыше. Все видно. Счастье. Счастье. Да, Серьезно? О. Это счастье. Все, пока 2-2. У нас осталось по одному. Я предлагаю... Супер игра. Давай, я предлагаю, да, еще раз суефа скинуть. Давай. И потом сейчас узнать, кто вообще начнет. Первые снова ножницы? Да, не, давай сейчас. Таких правил нет. Окей. Не поддавайся. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, кто выиграл? Кто проиграл, да? Да. Кто проиграл? Ну давай, да, сначала. Все, я начну. Ага. Я туда не смотрю, Не потому что смотри. могу увидеть монитор. Ты молодец. Я... Молодец. Я... Молодец. Я? Ты вообще. Я молодец. красавчик. Молодец. Я вообще... Вот. Да. Я Миниханов. Почти будущий. Ты молодец. Но пока ты просто Я молодец. на АМ начинает. Да. Я молодец. Молодец. Я молодец. Воу, серьезно? Просто молодец. Просто молодец. Так. Так, Андрей, ну ты, давайте да. там.
Там как раз нормальная... Я вспоминаю нормальный снова разговор. все слова, которые я знаю. На и всё, что татарском, я да? знаю Там по-татарски. может быть, кстати, на татарском. Иннополис, давай, погнали. Так, готов? Есть, да? Есть. ВКонтакте. ВКонтакте. Но я как будто бы читаю слова ВКонтакте. ВКонтакте, да, ВКонтакте, ВКонтакте, yes. ВКонтакте. Да, это ВКонтакте. Друзья, смотрите, все вот эти слова, да, смотри, Андрей, ВКонтакте, молодец, счастье, палатка, любовь и талант, мне кажется, ВКонтакте тоже такая организация, которая тоже в палатке, тоже все хорошо. Счастье, мы все молодцы, и все они все участники талантливые. молодцы, да. Друзья, с нами сегодня был, играл и, я думаю, еще будет с нами Андрей Мурашев. Андрей, Спасибо большое за приглашение. Всем удачи. У вас здесь очень атмосферно и такой ковер классный. В общем, всем хорошего форума и обязательно смотрите и следите за форумом ВКонтакте, в сообществе ВКонтакте прямо сейчас. Прямо сейчас, отлично, спасибо большое, друзья, Ура! давайте поаплодируем. Спасибо. И мы продолжаем, и продолжает наш... Все, отлично. Так, друзья, к нам приходит очень много комментариев. Мен тутарша күшергә кирәк бит инде. Мен инде монда автоматик рәвештә һаман русча сөйлим. Егетләр, сез миңа ноутбук бирдегез дә, бу бит эшләми. Хәзер туктагыз. Ул шулай, ник кабынмыйсың? Что? Алло. Сәнсез? Ноутбук эшләми? Ага. Яра килеп китегез әле карап. Монда югаймы безнең белгән кешеләр? Ага. Яра. IT-центр? Менә сез бит инде айтишниклар, айдагыз. Килеп китегез, менә безнең шундый проблема чыкты әле монда. Яхшы, ярар, көтәбез, яхшы. Димәк, дуслар, безнең инде ярдәм юлда һәм без комментарийларны сезгә кызганычка каршы әлегә укый алмадык. Инде берничә мизгелдән укырбыз. Шул арада Фаил дигән җегетебез сезгә искиткеч бер рубрикасын әзерләп. Фаил түгел, Гөлназ белән Фаил алар һәрвакыт безгә кызыклы рубрикалар әзерлиләр һәм киләсе рубрика «Белмәсәң сөйлим» дип атала. Гөлназдан, Гөлназ, сүз сиңа. Нинди ит турында сөйли дип уйлыйсыздыр? Бу ит түгел, информацион технологиялар, ягъни мәгълүмати технологиялар дигән сүз. Чираттагы Биләр форум мәгълүмати технологияларга багышланган. Анда чакырылган экспертлар катнашында сәркешләр алдынгы IT технологиялар һәм трендлар белән таныша. IT һәм мәгариф, IT трендлар, IT һәм бизнес юнәлешләре буенча профильле остаханәләр һәм белем бирү мәйданчыкларын мәгълүмати технологиялар өлкәсендәге әйдәп баручы экспертлар үткәрә. Кызлар, егетләр, әйтегез, эшлисез монда? Biz hozir problema izlaymiz ham andan so'ng biz anga задачалар язабыз ham nechuk bu problemani chishib bo'ladi. Проблемаларны эзләмәскә кирәктер, шишелеше дә кирәкмәс иде. Ошаган проектлар менә шундый стикерларны куярга кирәк дип аңлаттылар миңа. Безнең плакат про то, что нужно любить себя. Не про внешность, а вот про внутренний мир. Ә сез үзегезне яратасызмы? Конечно. Biz o'zimizni yaratamiz. Shunga ko'ra biz o'zimizning proyektibizda o'zingga qarata muhabbat temasini ochdik. Biz үзебезне яратмасак, монда булмас идек. Кемдер дәресләргә йөргәндә, кемдер санакта уеннар уйнап утыра. Кызлар, нәрсә уйныйсыз монда? Уен. Да, моделирование. Сез уйнамыйсыз, кызлар гына уйныйлар икән. Ага, кара монда пиццалар ясап куйганнар, пингвинёнок та барсын. Фигурны куйып карыйм әле. Куярга мөмкинме? Хәзер менә монда сезгә бөтен әйберне ясап китәм әле үзем. Безнең хәзер форумның 3нче көне бара, әйт әле, нинди дәресләрдә булдың син һәм нәрсәләргә өйрәндең? Мин булдым робототехника дәресендә, программирование дәресендә, компьютерлар дәресендә миңа бөтен дәресләр бик ошады. Мин күп мәгълүмат алдым, монтаж ясарга, аннары видеога төшерергә, компьютер турында сөйләделәр. Миңа калса, безнең җанлы сәләттә тиздән операторлар һәм монтажерлар саны
артып китәчәк. Дәресләр бетте, димәк хәзер төрки вакытны саклам. Так, тек хаман укый алмыйбыз. Сенсез. Монда Килеп ноутбук җиттегез. белән ие булышырга Әйе, карап алыгыз әле Зинһар өчен. Так, карап алыйм әле. Сез Ә, әзрәк кайнаштырасыз, әйме? Ие сәләт санакта өлкән Айдаман беләм инде шул ноутбукларны. Монда җайлы бит моның шишүе. Аха. Кабызмагансыз ноутбугыгызны. Бетеш. Ие да басасыз да эшләп китә ул үзе. Бетеш. Мин мондай ноутбуклар белән бик дуст түгел идем әле, менә бит. Сез монда буласызмы, китәсезме, ничек? Монда утырам инде, карап Карап торам. торам, кабынсын инде, яме, кабынсын, бер кая китмичә торыгыз, кабынып җитсен. Туктагыз, сез бит инде монда килгәч идегез. Безнең бит бер рубрикабыз бар, кирде чыкты дип атала. Әйдәгез. Дуслар, безнең кирде чыкты рубрикасы бар. Әйдәгез, карыйк әле. Инде, ноутбугыбыз да кабынды. Һәм инде безнең кирде чыкты рубрикасында Әдилә апа Зиннатуллина, сәлам Әдилә апа. Сәлам. Әдилә апа алкышлап алыйк әле, дуслар. Ничек хәлләр, ничек кәефләр, Әдилә апа? Кәефләр шәп. Мин моны коридорга алып турып Ие, инде. инде булды. Әйе, безнең арабызда нидер бар кебек. Кәефләр Ноутбук. шәп, бик яхшы. Сменабыз, IT сменабыз менә инде тәмамланып бара. Моң сум шундый яңгыр. 2 көн калды. Балалар бик күп укыдылар, бик күп иҗат иттеләр һәм менә нәтиҗә ясап барабыз инде сменабызга. Әдилә апасы менә әйтәләр, бик баналь сорау бирәм инде мин сиңа хәзер, әйме? Менә әйтәләр бит инде. Менә кызлар һәм IT бу бер-берсеннән бик ерак өлкәләр диләр. Менә син шундый кешеләргә нәрсә дип әйтер идең? Безнең баш җитәкләр командасына карагыз дип әйтер идем, чөнки безнең директор да Эльвира апа, кыз кеше. Бу сәләт санак. Ие, сәләт санак аланында. Методист кеше Илнар апа, кыз кеше шулай. Әйе. Һәм мин өлкән Айдаман, шулай ук кыз. Һәм ие, әлбәттә бездә малайлар саны күбрәк аланда. Ләкин кызлар да артта калмыйлар. Кызлар да Java-да язалар, Python-да язалар, роботлар төзиләр, Нинди телдә малайлар. сөйләшәсез ул? Шул айтишниклар теле инде ул. Менә кызлар да, мин кызлар малайлардан ул очракта аерылып тора дип әйтә алмыйм. Ләкин монда киресенчә шулай булып чыкты бит әле. Сез бит әле күбрәк тә кызлар егетләрдән. Беләм ни өчен, минемчә, әйме, чөнки алар татар кызлары. Шуңа күрә алар IT-ны да рәхәтләнеп эшлиләр. Татар кызлары тырыш кызлар ул. Әдилә апасы, менә син хакатоннарда оештырасың диделәр. Төрле программаларында язасың. Менә шул үзеңнең сәләттән тыш эшең турында әзрәк кенә сөйләп китәләр. Әлбәттә, сәләт санак ул җәйге алан һәм шулай ук санаклап дигән проект бар. Һәм санаклап ул көз көне, яз көне, кыш көне бер атналык сессиялар уздыра шулай ук биләрдә, фәнсәр базасында балалар белән. Һәм әле моннан тыш без төрле хакатоннар, мәсәлән, Татарбай хакатон, тел хакатоныны һәм шулай ук укучылар өчен программалаштыру буенча олимпиадаларда уздырабыз. Мин үзем инде менә 2нче ел шул чараларда оештыручы булып барам һәм бу минем өчен зур тәҗрибә. Сәләтле балалар белән эшләү ул әлбәттә бик кызык. Үзендә тартыласың. Үземдә IT-га өйрәнеп киттем. Дөресен әйткәндә мин гомумән җырчыга укыйм. Музыка көллиятендә укыйм. Һәм менә бер кайчан да IT аланында өлкән Айдаман булам дип уйламаган идем, ләкин 2 ел элек IT аланга килдем һәм IT минем йөрәгемдә, менә һәм Сәләт янында. Ие, сәләт янында шулай. Сәләт янында. Һәм әтиәне дә шул тирәдәрәк. Ие. Әдилә апасы, мин хәзер синең белән менә монда утырам һәм синең белән сокланып утырам. Син килдең, безнең ноутбукны ясадың, әйме? Син әле шул хәтле сәләт өчен эш эшлисең, уку-укыту системаларында бер зур урынны алып торасың. Әле җырлыйм да дигәч, минем инде башымда хәзер шартлый башлады. Сиңа афәрин, менә минемчә шундый кешеләр безнең арада булырга күбрәк тиештер дип уйлыйм. Сиңа шуңа күрә сине күбрәк монда булуыңны телибез. Әйдәгез, без сезнең белән без сезгә бер уен әзерләдек. Бер генә түгел, анда бер генә калды дөресен әйткәндә, алар күп иде. Хәзер сезнең белән уен уйнап аласыбыз килә. Дуслар, менә экранда бер сан калды, 2 саны гына. Безнең монда килгән кунакларыбыз ул уеннарны инде
уйнап бетерделәр. 2 саны әле сезгә калды. 2 саны бик әйбәт сан. Айруча айтида. Ие, бугай шулай. Мен үзем программалаштыра алмыйм, ләкин балалар акыллы, безнең сорасам җавабын бирәләр. 2 санында безнең 2 санын сайлыйбызмы? Ие, 2 әлбәттә. санын сайлыйбыз. 2 санын сайладык һәм хәзер анда әлеге санасыннан ниндидер бирем яшерелгән булырга тиеш. Без аны хәзер ишетәчәкбез. Хәзер җырлар арттан алга яңгыраячак. Сезгә инде аларны танып, дөрес җавабын әйтергә кирәк. Минем өчен булган бирем кебек. Бу миңамы, сезгәме, икебезгә дәме? Әйдәгез башлап карыйк. Дөресен әйткәндә, бу миндә белмим. Сез бит музык. Бу бит сезгә. Бу бит сезгә бу бирем. Әйе, музыка көллиятендә укучы Әдилә апага беренче бирем тыңлыйбыз. Белмим, дөрес вариантын без ишетәчәкбезме? Әлфия апа в залы таушы булган, анысын таныдым микән, дөрес танымадым. Ну, җыр охшаган мотивы. Афәрин сиңа. Ничек җырлап китә аласыңмы шул җырны? Талы бересе, талларда. Талы бересе, талларда. Сандуға шемейтіп сайра сөйген ярым қайларда. Сандуға шемейтіп сайра сөйген ярым қайларда. Афәрин. Безнең тагын бардыр инде бернең генә әзерләмәгәннәрдер безнең команда, икенчесен тыңлап карыйбыз. Мин аңладым бугай. Әйдә, җырлап карыйбыз. Мин яраттым сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Ие шул җыр. Ие. Хөрмәт иткән кебек яратам. Рәхмәт. Күңел җырларымны яңгыратам. Дип җырлый Идел буе каеннары дигән җыр. Безнең тагын берәү, 2 генә әзерләм, тагын берәү булырга тиеш. Әйдәгез тыңлап карыйк. Белмим. Serios. Sayırı sağındıra başladı. Olma birli, olma şeşe getirili. Başkalarga күздә салмыйм сине күргәндә. Әдилә апа дөрес җаваплар әйтә. Инде афәрин сиңа, Әдилә апа, син минемчә шул хәтле матур җырлагач, инде безнең иҗади кунакта була аласың дип уйлыйм, безгә җырыңны бүләк итәрсең дип уйлыйм. Әлбәттә, бүләк итермен. Яхшы, ярый, дуслар, Әдилә апага алкышлап алсак, ул инде безгә һич шиксез үзенең җырларын да бүләк итәчәк. Илһам апа әйтмешли, күңел җырларын яңгыратачак безнең Әдиләбез. Инде дуслар, хәзер Әдилә апа әзерләнгән арада, Әдилә апа, син әзерләнә торасың, шул вакытта безнең фаилнең сораштыргалау рубрикасын карый аласың. Ул бик кызык булырга тиеш. Гадәттә кызык була, белмим, бу елда кызык булырга тиеш. Карыйбыз. Сәлем! Сораштыргалау бу. Айда киттек. Бер генә сорау. Гафу итегез. Ул кичә сез иртәнге 5-кә кадәр палаткага йөгереп бирдегезме? Сә булды? Сә. Кайбер кызларга аның өчен фломастерда кирәкме? Беләм, миндә юк, шуның өчен ясап куйдым. Кая барабыз булай матурлап. Без волейболга безнең болельщиклар менә җыелды. Инҗә матур алан, ул билгә
kagan, dostlar benim kagan, Oğlan bilge kagan, Eyde birge biyip alkan, bilge kagan. Oğuşlar жеңәргә сезгә. Синең күкрәгеңдәге язу миңа бик ошады. Ул Анда сәл кешеләр йокламый. Барыбер. Анда Сониклар җитмәде. Вообще барыбер. абсолютно юк. Абсолютно юк. Ярый. Сәләткә бер дә катнашмый алдым. Китсә кая барабыз? Волейболга барабыз, әйме? Волейбол. Анда җиңәбез дип киттеләр инде уже, бармасагыз таба торганнар. Без җан атырга әзерме бүген? Җан атасы. Кем өчен? Кубрат өчен бер уен җиңделәр, решающий Син җиңгән команда өчен генә җан атасың. Әйе. Китте монда. Беренче подача һәм Хора кистереп бирә подачаны һәм инде гаҗәпләндерә бер командада бердән бер кыз уйный. Бу уңышсыз маникюрмы нәрсә бу? Юк, бу уйнар өчен. Тырнак исендермәскә. Кайсы команда өчен җан атасыз? Илкамхан Илкамхан җиңәчәк димәк, әйме? җиңәчәк. Сез җан аткангамы, яхшы уйнагангамы? Яхшы уйнаганга да, җан атканга да. Җәмәгать бездә Сәләттән сәлам. Кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркем яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, яр буе тилмерәп. Туймас ахры мәңге туймас, күзләрем сине Şişmeler şıltırap ağa, nur sibe kıyaş gülür. Alma ağaçlar akşeli yabınğan, irkem sinin kebek. Ezledim bağrım sine, yar boya tilmerem. Tuymaz sahrı məngü tuymaz, gözlerim sine kurer. Yaktı nurlar, alıp kili köprek gider. Al su güller üzüp birirsin, miğa bule gidep. Ezledim bağrım sine, yalar boya tilmerem. Toymaz sahrı məngə toymaz, gözlerim sine görep. Ezledim bağrım sine, yıllar boya tilmerem. Tuymaz sahrı məngə tuymaz, gözlerim sine görep. Tuymaz sahrı məngə tuymaz, gözlerim sine görep. Әфәрин. Рәхмәт сезгә, рәхмәт бик зур, җегетләр, кызлар. Әйнде әлеге музыкаль бриллиантны дип әйтте, асылташны сезгә бүләк итте. Безгә инде таныш Әдилә апа һәм синтезаторда безнең Чингиз абый иде. Синтезаторда Илһам абый, Чингиз абый. Дөрес әйттем баштан, әйме?
Синтезаторда Чингиз абый иде, IT үзәктә эшләүче һәм инде безнең модель аланынан, әйме? Һәм Илһам абый. Илһам абый. Димәк, Илһам абый IT үзәктә көйләр яза, электрон бию музыкасы, кино музыка, поп һәм башкалар. Афәрин сезгә, егетләр, кызлар, рәхмәт сезгә бик зур. Инде, дуслар, без күптән көтелгән комментарийларга да күчәбез. Комментарийлар күп язылган, без ике җирдән укыйбыз, YouTube'тан да, ВКонтактедан да укыйбыз. Һәм инде менә хәзерге вакытта безгә бик күп сәламнар җибәрәләр. Привет дип тә, здравствуйте дип тә, сәлам дип тә, рәхмәтләр язалар. Инде күбесенең сәләт дөньясына, сәләткә биләргә килергә мөмкинлеге булмаска мөмкин, ләкин инде менә безнең эфирлар алырга ничектер безнең форум турында якыннанрак белеп, менә безнең дөньяда яшәргә әзрәк тагын бер тапкыр биләргә кайтып килергә дигән фикерне якынайта. Инде безгә язучылар әфәрин көн саен көн дәверендә карар идем, уңышлар сезгә дип язалар. Әйе дип аның белән ризалашалар. Менә тагын безгә яза Наил Паразитов. Наил Паразитов, булдырасыз, ут командагыз. Сез эфир алып барганда студияда камераның икенче ягыннан ничә кеше сезнең белән, дөресен генә әйткәндә, безнең монда студия артында, менә мин монда үзем генә булсам да, мин үзем генә түгел, камера артында безнең зур команда һәм инде әлеге команда менә ялганламыйм, кыр уртасыннан туры эфирлар эшли һәм инде минемчә менә бу эфир ул шуннан да ниндидер мугҗиза дип әйтергә мөмкин. Һәм инде менә безнең команда безнең бер җимеше һәм ул җимеш шул хәтле сезгә якын икән. Әйдәгез, егетләргә афәрин, кызларга афәрин әйтик. Алар шуннан да булдыралар. Инде, дуслар, нишләп бүген интро булмады дип әйтүчләр бар. Ярар, борчылмагыз. Интролар һәр вакыт алар гел капкан сайын калҗабылмый диләр. ВКонтактедагы комментарийларга килсәк, монда инде безгә Әдип Әлмир яза. Әдип Әлмир, Рәдифкә дә җиткерерсез алдагы баштан язган сәлам биләр, сәлам сәләт, сәлам Рәдиф дигән. Ну, дөресен генә әйткәндә, мин инде әйткән идем, Рәдиф, әйдә инде, мин үземнең футболкамны кием. Юк, менә бу футболканы ки дип әйткән иде. Шуңа инде менә Җәүдәт абыйдан мине Рүзәл урынына Рәдиф дип әйтте. Ну, нишләтәсең инде, аннар ул язган сәлам Рүзәл дигән безне ул таный һәм сәлам сезгә Әдип Әлмир, сәлам сезгә Җәүдәт абый. Сез һәр вакыт карап барасыз безне һәм сезне менә монда янәшәдә тойган кебек була. Инде, дуслар, шуның белән безнең тапшыруыбыз, чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Безнең белән калыгыз һәм IT технологиялар белән алдынгы рәтләрдә тиз адымнар белән дөньяны, сәләтне күтәрик. Инде шуның белән без сезнең белән сау булашабыз, сау булашсак та киләсе очрашуларны көтеп калабыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз, сәләтлеләр.